дәүләт эшлекләре, безнең депутатларыбыз берәр инде ачыклык кертсен иде. Менә нишләргә безгә? Нишләсен татар халкы, нишләсен татар милләте бүгенге көндә? Әйтсеннәр, депутатларыбыз, безнең галимнәребез бар, дәүләт эшлекләре, бирсеннәр бер юл. Алар бит инде шушы өлкәдә эшлиләр, ул безнең сайлап куйган депутатларыбыз, шуның өстендә эшләсеннәр өчен без аларны сайлап куйдык, біз аларга ышаныч тапшырдык. Кая соң алар? Тагын бер яктан менә шушы чарага килгәндә дә уйлап бардым, әйбит. Безнең татар халкы ул шундый халык, бары тик кыскан вакытта гына ул ничектер баш күтәрә һәм яши башлый. Гомер-гомергә шулай булган. Бу әйберләрнең дә юкка түгел дип саныйм мин. Һәм шушы проблемадан да уңай ягын карый белергә кирәк безгә. Менә безне берләштерә бу тагыда. Татар халкын берләштерә бу проблема. Шушы мәсьәләне, шушы туган конфликтны шишеп чыгалсак, без тагын бер башка үсәчәкбез. Бүген менә минем беренче класста укыган балам, әни мин татармын дип кайтып сорады миннән. Мин инде шул җөрәгемә чыдый алмагач шушында килдем. Безнең мәктәптә родительский комитетларны, ата-аналар комитетларын җыеп, план тәкъдим иттеләр. Ул планның 4 варианты да, 5 варианты да күрсәтелгәндерме, беренче варианты гына күрсәтелмәгәндерме, мин аңлый алмыйм. Әле класс җыелышлары булмады, әмма дә ләкин беренче класста әлифба, беренче класста татар теле бетте дигән информацияны безгә комитетлар җиткерде. Минем улым татар баласы буларак, нишләп әлифба укый алмый беренче класста дигән фикер бар. Менә минем соравым бар. Контакттан язылган сорауларга, хатларга юкка чыгарыла дип аңладым мин. Менә мин бүген ничә генә информация язып җибәрдем. Минем ул информацияны биткә язсам да, ул кешеләрнең битләренә язсам да, личный страничкаларына язсам да, сразу юкка чыгарылды. Нишләп менә мондый хәл бара? Нәрсә эшләргә белмибез инде. Безнең арада ялгыз әниләр дә күп. Менә үзем ялгыз әни, ипотека түләп барам, ялгыз кыз үстерәм бит инде. 2800 укытучы, татар теле укытучысы эшсез кала икән. Менә шул информацияны ишеткәч, йөрәк яна. Кая барырбыз? Дәресләрне кыскарттылар хәзерге вакытта. Менә атнага 3 сәгать калдырдылар безнең татар теле әдәбиятын. Булай да ата-аналар каршы дип әйтеп булмый. Балалар бик теләп йөри. Балалар да бик теләп йөри. Бу нинди аңлашылмаган сәясәт аркасында менә шундый хәлдә калуыбыз безнең өчен бик нык борчылу, без бик борчылабыз моның өчен.